Авылда таң ата. Бүген ул күңелгә аеруча якын. Һәр иртә ишетелә торган тавышларга азан да кушыла. Бөтен дөнья мөселманнары кебек Кече Елга авылында да Корбан гаетен зурлап билгеләп үтәләр. Менә ир-атлар бәйрәм намазыннан соң өйләренә ашыга. Анда аларны сый-нигъмәтләр әзерләп хуҗабикәләр көтә. Бу бәйрәмдә төп йортка җыелу танылган умартачылар гаиләсе Зариповларда күркәм гадәт. Assalamualaikum. Бәйрәм белән кызым. Рәхмәт сезне. Бүген өстәл янында ике бер туган ир-ат һәм аларның гаиләләре. Табында каз итеннән бәлеш, гүбәдия һәм әлбәттә коймак. Зариповларда ул аеруча тәмле була. Сире гади. Бәйрәмдә инде мин коймакны майлаганда сыер майына бол салып эретәбез. Шуның белән майлыйбыз, балалар бик яраталар инде. Яңа айткан бал белән чәй алыйк әле. Рәхмәт. Бу гаиләнең 6нчы буыны умартачылык белән шөгыльләнә. Аларның хәтта патша чорында яшәгән бабалары да умарта тоткан. Бал төрле авырулардан да шифа. Икенчедән, Аллаһы Тәгалә мөселманнарга да кортлар кебек бердәм һәм эшчән булырга кушкан. Елгы табигать шартларына күрә уңыш иртәрәк башланды. Үткән ел белән чагыштырганда 15 көнгә алданрак уңышны җыя башладык. Ул арада ир-егетләр гаетнең төп йоласы корбан чалуга керешә. Бу эш кояш тулысынча чыгып беткәч кенә башкарылырга тиеш. Зариповлар корбанны ел саен шәхси фермаларында чала. Быел 10 сарык. Без инде шул эшлешкә бүләбез. Бер шуннан инде кунакларны, туганнарны җеп аш уздырабыз. Икенче эшләндә ятимнәргә балалар йортларына таратабыз. Алга таба корбан итеннән төрле ризыклар пешерелә. Бу көнне кунакка ирешү, якыннарыңның хәл-әхвален белешү мөселманнарның матур гадәте булып тора. Корбан гаетенең игелеге менә шулай һәр йортка тарала. Лаеш районыннан Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.